Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Фән фестивалі. Әлмәт оқушылары фәнни ошышлар белән уңайлы форматта таныша. Biz аларга төрле минераллар, төрле ташларны күрсәтә башлагач, һәм төрле аппаратларыбызны күрсәтә башлагач, алар шок каталар. Шуңа күрә иң беренче чиратта безнең мастер-класслар гади тел белән нефтьнең табылышы турында сөйлиләр. Чираттагы җиңү. Әлмәт биючесе район данын халыкара уран биюе фестивалендә яклады. На этом конкурсе я был один из моей республики Татарстана. Я чувствую огромную гордость за мою республику. Релаксация авазлары. Кадим Әлмәттән музыка терапиясе. Тамаша дисәң дә ул хак булмас, чөнки биредә көн дәвамында эшләп арган һәркем бу музыка уен коралларының яңгырашын ятып тыңлый алачак һәм хәтта йоклап алырга да рөхсәт ителә. Әлмәттә Наука 0+ фән фестивале уза. Укучылар фәнни дөньяның ишекләрен ачып, лабораторияләрдә тәҗрибәләр ясый, ә белгечләр аларга катлаулы процессларны гади телдә аңлата. Фән нинди серләрен ачты? Җавап Алия Муратова сюжетында. Фестиваль майданчыгында укучыларны төрле станциялар көтә. Геология, химия, физика, технологиялар. Һәр лабораториядә балалар үз күзләре белән күреп фәннең ничек тормышта куллануын аңлый. Алар нефтьне тикшерү усулларын, минераллар составын һәм җиһазларның төзелешен өйрәнә. Для нас очень ценно, что дети Безнең өчен балаларның мәктәп эскәмиясеннән университетка килүе бик мөһим. Һәм без фәнни хезмәткәрләр буларак аларга фән турында гади итеп сөйлибез. Югары технологиялар. Бу технологиялар артында нефть тармагының киләчәге. Нефть белгечләренең абруен күтәрү безнең өчен мөһим. Показываем простыми словами, рассказываем и показываем, как добывается нефть. Что это очень сложный процесс, что это очень высокие технологии, что за этими высокими технологиями вообще будущее нефтяной отрасли. Экспозицияларда күрсәтелгән приборлар һәм нефтьне тикшерү процесслары балалар өчен көтелмәгән яңалыклар ача. Я узнала то, что золотая нефть, она дороже, чем обычная серая или черная. Я узнала то, что нефть сразу добывается не жидкая, а в таких твердых штучек. Укучылар катламаларның төзелешен моделләштерә, микроскоп аша минералларны карый, ә техник аудиторияларда нефть чыгару схемалары белән таныша. Оештырылган экспериментлар балаларга фәннең коры теория гына түгел, ә реаль процесс икәнен күрсәтә. Остаханәләрнең төп бурычы нефть темасын катлаулы итеп түгел, ә аңлаешлы итеп тәкъдим итү. Без нефть югары мәктәбе булгач, чынлап тагын безнең күп кенә мастер-класслар, алар беренче чиратта нефть белән бәйләнгән. Без менә мәктәп укучыларына экскурсиялар үткәргәндә, күп кенә укучылар уйлыйлар, нефть җир астында шундый бер су сыман гына сакланадыр дип. Без аларга төрле минераллар, төрле ташларны күрсәтә башлагач, һәм төрле аппаратларыбызны күрсәтә башлагач, алар шок каталар. Шуңа күрә иң беренче чиратта безнең мастер-класслар гади тел белән нефтьнең табылышы турында сөйлиләр. Фестивальдә һәр катнашучы фәнне төрле яклап күрсәтә. Галимнәр белән аралаша, экспериментлар ясый һәм технологияларны өйрәнә. Оештыручылар сүзләренчә, мондый формат балаларда кызыксыну уята һәм фәннең чын-чынлап һәркем өчен ачык булуын күрсәтә. Светлана Антонова, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызның Әлмәт иҗтимагый үзәгендә исә республика һәм төбәк олимпиадалары җиңүчеләренең 21-нче слеты узды. Чарада алдынгы укучылар гына түгел, яшь талантларга фән дөньясына юллама биргән остазлар да сәхнә түреннән бүләкләр алды. Алар белән Рәдифә Ныкманова аралашып кайтты. Ребята, вы большие молодцы. Вы уже на многие
шаги опередили многих своих сверстников, потому что... Тантаналы шараны Татнефть компаниясы генераль директорының социаль үсеш бойынша урынбасары Ринат Мамин ачып җибәрде. Республикабызның нефть төбәге районнары мәктәпләренең алдыңгылары булган бу егет кызлар Татнефть компаниясы өчен тотрыклы киләчәк негезе дип ассызыклады ул чыгышында һәм бүләкләр тапшыру тантанасына күчте. Беренчеләрдән булып сәхнәгә бөтен Россия һәм төбәкара олимпиадалары җиңүчеләре һәм призерларын әзерләгән остазлар күтәрелде. Узган елда без бик күп җиңүләр яуладык, төрле конкурсларда, олимпиадаларда катнаштык һәм укучыларым белән дә бик күп уңышларга ирештек. Мин бу уңышларга ирешүемдә инде укучыларның да өлеше бик зур дип уйлыйм. Һәм әлбәттә инде бу сәхнәдә басып торуым белән мин бик бәхетле. Алдыңгылар слеты котлау сүзләренә дә бүләкләргә дә шактый бай булды. Сәхнәгә күтәрелүче Нурлат, Зәй, Ознакай, Бөгелмә, Сарман, Лениногорск, әлбәттә Әлмәт районнары педагоглары арасында узган уку елында берничә җиңүче әзерләгәннәр дә байтак. Шуларның берсе Адымнар полилингваль гимназиясе укытучысы Гөлнара Гатауллина. Һәрбер укытучы үзенең эшенең нәтиҗәсен күрәсе килә. Ул бит нәтиҗә бер ел эчендә генә килми. Ул еллар дәвамында балалар белән тырышып, бөтен көчеңне куеп эшләсәң генә килә. Бик зур рәхмәт балаларга. Балалар шундый акыллы, шундый белемле. Балаларга карыйм да, илебезнең киләчәге бар. Фәнне яраталар, тырышып укыйлар. Аллага шөкер, мин шуңа бик сөенәм. Татнефть компаниясы яшь талантлар ачуга саллы өлеш кертә. Ел саен төбәгебездә күп санлы бәйгеләр, нефть тармагы һәм экология кагылышлы өстәмә фестиваль һәм махсус олимпиадалар уздырыла. Фән белән кызыксынуны арттыру өчен хәтта махсус туристик маршрутлар да булдырылды. 2 елдан артык компаниядә яшь талантларга ярдәм итүгә юнәлдерелгән сәләтле балалар программасы да уңышлы тормышка ашырыла. Программа кысаларында җиңүчеләр слетында ул тәҗрибә уртаклашу, аралашу һәм бөтен төбәктән сәләтле мәктәп укучыларын һәм педагогларын бүләкләү өчен традицион мәйданчыкка әверелде. Чара уку алдыңгыларның яшьтәшләре чыгышлары белән үрелеп барды. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең тагын бер биючесе колабызга җиңү алып кайткан. Яшь биюче Эмиль Минкин Сочи шәһәрендә узган халыкара урам бию фестивалендә соло номинациясендә җиңгән. Бу дәрәҗәле вакыйганың финалы Сочи парк аренада үтте. Эмиль һәм аның гаиләсе шулай ук зур сәхнә өчен йолдыз әзерләгән тренер белән Алсу Әхмәтҗанова очрашты. Эмильнең чыгышы жюри әгъзаларында онытылмаслык тәэсир калдырган. Шуңа да ул беренчеләр рәтендә. Фестивальдә Эмиль Минкин Татарстаннан бер үзе генә була. Шуңа да мондый масштаблы бәйгедә катнашу аның өчен зур җавапчылык һәм бәяләп бетергесез тәҗрибә биргән. В тот день сначала я волновался, мне было чуть страшно перед выступлением, ну как в Сочи. Вот. Но выступала я уверенно. На этом конкурсе я был один из моей республики Татарстана. Я чувствую огромную гордость за мою республику. Эмиль 5 яшендә Сергей Липяцкий җитәкчелегендәге ракета брейкданс мәктәбенә йөри башлый. Брейкданстан башлап, бүген ул хип-хоп һәм поппинг бию юнәлешләрен уңышлы үзләштерә. Тренер билгеләп үткәнчә, ярышларның мондый дәрәҗәсенә әзерлек физик көч кенә түгел, психологик әзерлек тә таләп итә. Тренер егетнең казанышлары белән горурлана һәм бу аның бию юлының башы гына икәненә ышана. В нашей школе мы изучаем не один вид танцев, не только брейк. Безнең мәктәптә без биюнең бер генә төрен өйрәнмибез. Бу брейкданста, поппингда, анимейшнда, вейвингда. Һәм безнең отышлы позиция нәрсәдә? Бу әлбәттә безнең бер биюдә 4 стильне катнаштыруыбыз. Һәм һәр хәрәкәтнең мәгънәсе бар. Шуңа да бу бию генә түгел, ә мәгънә йөртүче куелыш дип атыйм мин. Один стиль. Мы смешали 4 стиля и посыпали это все щепоткой задумки. То есть это был не просто танец, а каждая наша постановка, она несет какой-то смысл.
Эмилнең әнисе сүзләренчә, егет 1 яшьлек чагында ук биергә сәләтен күрсәткән. Ул бер урында басып тора алмый иде, ди Жанна Минкина. Шуннан аны биюгә бирү идеясе туганда инде. Настолько волновалась, переживала, но не показывала Эмилю. Улыбалась, мы смеялись, шутки шутили. Вот. Когда он вышел на сцену, я прям была как струна натянутая, но при этом снимала. Снимала и поддерживала. Эмилдә кунакта булып, без аның талантлы биюче генә түгел, мавыктыргыч музыкант икәнен дә белдек. Ул гитарада, медиа клавиатурада һәм синтезаторда уйный. Бу аның төрле яклы кызыксынулары һәм иҗади сәләтләре турында сөйли. Моннан тыш Эмил үзенең кулинар сәләтләрен дә күрсәтте. Гаилә башлыгы Эмилнең әтисе без кунакта булганда эштә, ә өлкән абыйсы башка шәһәрдә укуда иде. Шуңа да Эмил күбрәк вакытны әнисе белән үткәргә ярата. Бергә утырып чәй эчүләр иң рәхәт вакытлар диләр алар. Алса Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңгыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт музыка клиеты Бөек Ватан сугышы мирасына багышланган 2 яңа музыкаль җыентык тәкъдим итте. Шул уңайдан Әлмәт иҗтимагый үзәгендә безнең мирас музыкаль проектының тантаналы чарасы булып узды. Беренче 2 музыкаль җыентыкны Әлмәт музыка клиеты узган елда колледж юбилее уңайыннан чыгарган, ә быелгы 2 җыентык Бөек Ватан сугышына багышланган. В этом сборнике мелодия, музыка, которая... Бу җыентыкта безнең укытучылар эшләгән көй һәм музыка кушымталары теркәлгән. Менә бу әсәрләр бүген сәхнәдә яңгырады. Гомумән, бу ел барыбыз өчен дә бик мөһим, һәм без аны шундый матур концерт белән тәмамларга уйладык. Вот этот год, он очень важный для всех нас, и мы решили, что вот этот год хорошо было бы закрыть вот таким красивым концертом. Яңа җыентыкларга колледж укытучылары башкарган күчермәләр һәм кораллар өчен эшкәртелгән композицияләр, шулай ук колледж укытучылары турында белешмә мәгълүмат кергән. Программада сугыш елларының легендар җырлары һәм сугыштан соңгы чорда туган, сугыш хәтере белән сугарылган әсәрләр яңгырады. Сәхнәдә музыка коллективының зур коллективы, кемдер музыка коралында уйный, ә кемдер халык җырлары яки заманча композицияләр башкарды. Ну, для студентов, в первую очередь, это вообще только в плюс идет нам, потому что это наша исполнительская практика. Мы, когда выходим на сцену, мы просто перестаем бояться зрителя. Это в любом случае нам обязательно нужно. Вот. Это очень полезно для всех. Инструментларны һәм тавышларны берләштерү тамашачыны тирән эмоциялар һәм эстетик ләззәт дөньясына алып керде. Сәхнәдә бик яшь башкаручылар да бар иде. Сабрина әнисе белән берлектә чыгыш ясады. Мама играет на инструменте. Инструмент называется домбра. У меня музыкальная семья, и мне очень нравится выступать на сцене. Алса Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңгыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Музыка тормышка ямисти, ял иттерә торган сәнгать төре генә түгел, ул әле кешене дәваларга да сәләтле ди белгечләр. Шуны исәпкә алып, кадим Әлмәт этномузыкаль коллективы күргәзмәләр залында гадәти булмаган очрашу уздырды. Бу хакта алдагы минутларда. Борынгы музыка уен кораллары күргәзмәсенә килүчеләр һәрвакыт теге яки бу уен коралларының яңгырашын тыңлап карый алалар иде. Ә бүген бирегә килгәннәргә аеруча үзгә бер тамаша тәкъдим ителә. Тамаша дисәң дә ул хак булмас, чөнки биредә көн дәвамында эшләп арган һәркем бу музыка уен коралларының яңгырашын ятып тыңлый алачак һәм хәтта йоклап алырга да рөхсәт ителә, ди оештыручылар. Когда человек засыпает под звуки, у него начинает происходить еще больше перезагрузка. Борынгы музыка коралларын куллануга нигезләнгән музыка терапиясе кешеләрне дәвалауга һәм психоэмоциональ халәтен саклауга уникаль якын килүнең бер алымы ди белгечләр. Борынгы кыллы һәм бәрмә уен коралларын куллану үзенчәлекле атмосфера тудырып, кичерешләрне тирәнәйтергә яки киресенчә яңадан туган кебек ял иттерергә сәләтле. Отличие от многочисленных звуковых терапий, которые есть
Дөньяда булмаган күп санлы тавыш терапияләреннән аермалы буларак, без авазлар түгел, музыка тәкъдим итәбез. Бу кадим мәлмәт концерты түгел, биредә вокал юк, бу характеры, тембр буенча башка әсәрләр. Шундый түбән яшьлектәге авазлардан торган көйләр кулланабыз. И произведения другие, они другие по характеру, по тембру, это такие низкочастотные звуки. Борынгы инструментлар еш кына кабатланмас һәм бай яңгырашка ия. Ул кешенең аңына һәм эмоциональ халәтенә тирән йогынты ясый. Ятып тыңлый торган очрашуда тамашачылар саны да чикләнгән иде. Тик һәрбере бу сихрилектән кабатланмас атмосферадан үзенә кирәген алырга тырышты. Музыка уен коралларын һәм көйләрен тып-тын күргәзмә залында 30 минут чамасы тыңлый алдык. Шул арада күпләр ял итеп, кемдер хәтта йоклап та ала алган. Кемдер исә үзендә моңарча күзәтелмәгән үзгәрешләрдә сизергә өлгергән. Это было удивительно. Я была впервые на звукотерапии. Мне все очень понравилось. Я представляла себе горы, лес, как я где-то там нахожусь, в тумане. В общем, очень приятное ощущение. У меня внутри так началось что-то, как будто бы это море было у меня внутри. У меня так сильно забилось сердце, я больше не смогла лежать. Я не знаю, кому-то я помешала или нет. Я встала, потому что у меня очень сильно было сердцебиение. Я положила руку, потому что это море невозможно было утихомирить. Я встала, развернулась уже, получается, лицом к оркестру, и все, у меня было ощущение, что все это только для меня одной. Я тут была одна. Ихтыяж һәм сорауга карап, мондай очрашулар алга таба да дәвам итәргә мөмкин дип белдерде оештыручылар. Чараларны күргәзмәнең рәсми аккаунтларыннан белергә мөмкин. Рәдифә Нугман, Валик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча пешерергә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.